Менә шулай. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез, Сырур Алим. Менә бит ничек яхшы күңелгә, бигрәк матур. Утырыгыз, исәнмесез, балалар? Утырыгыз. Хәзер татар теленнән дәресне башлыйбызмы? Әйе. Менә бит ничек. Әйдәгез әле татар теле дәресен бүген. Бездә кунакта Казан шәһәреннән, Татарстан Республикасының Казан шәһәреннән корреспондент Габделбәри әфәнде килде кунакка. Ул бездә хәзер төшерә. Әйдәгез әле туган Габдулла Тукайның нинди шигыреннән башлыйбыз? Туган тел. Ну, матур гына Смилия. Туган тел. Әйдәгез әле сөйлибез. Башта татарча, аннан соң русча. Әйеме? Әйе. Дәресне башлап җибәрер өчен, әйдәгез әле иреннәрнең түгәрәк мускулларына күнегүләрне ясыйбызмы? Әйе. Игътибар. Әйдәгез. 1, 2, 3. Мали, моню. Тәпәрру, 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 тәпәрру. индюк. Менә шулай. Әйдәгез. Габдулла Тукай шигыре, туган тел. Игътибар. 1, 2, 3. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төнлә булды, әбегәм хикәят сөйләгән. И туган теле һәр вакытта ярдәмең берлән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел синдә була, иң элек кылган дугам. Ярлы кабыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне хода. Ай, молодцы, бигрәк матур. Әйдәгез әле урысча да сөйлибезме? Әйе. Мамимо? Мамимо. Игътибар. 1, 2, 3. Китапларыбызны матур гына куйыгыз әле. Әнә төшерәләр бит безне. Карагыз, ничек китапларыбызны шулай менә. Барысы да дәресләрегез шулай торсын. Әйдәгез. Киттек. 1, 2, 3. О, родной язык певучий, о, родительская речь, что еще на свете знал я, что сумел я уберечь, колыбель мою качая, тихо-тихо пела мать. Подрастая сказки бабушки, я начал понимать. О, язык мой, мы навечно неразлучные друзья. С детства стало мне понятно радость и печаль твоя. Ой, язык мой, как сердечно, я молился в первый раз. Помоги, шептал, помилуй, мать с отцом, помилуй нас. Менә бит ничек матур, әфәрин. Һәр берегезгә 5-ле 100% белән
100%. Mene şolay mı? Ayda güzeli, kimnin şigiri öğrendi? Timur bugünün şigiri Tatarçada yaxşı bir şigirde öğrendi mi? Aha. Yaxşı bil. Aha, aydali, mene şol şigirde mi öğrenip kildin? Şol şigirde... Yaxşı bil, рассказывать. Aha, eğer şol şigirde öğrendin de, uçil de, mene aydali söyle. Hazır men yazam, jurnalga kimler kilmediyken bizim balalar ektiler. Oy, mene, aha işte. Aha. İtibar 1, 2, 3. Eydi. Tatarçada yaxşı bil, Rusçada yaxşı bil. İkisi de bizden üçün en gerekli zatlardır. Tel kişiler düzü de birbirine belki de bel bağlamsın Rus dilin, han anıtma üstelim. Mene bitniçik matur. Rus dilinde и üstünün. А свой язык какой? Родной наш? Tatar. Ey, Tatarca. Tagın şiir bilesin. Какой еще учил? Bizim gayle. Bizden güller. Oy, bidrak matur. Еще туган tel. Tugan dili уже söyledik. Tugan dilini Rusça'da, Tatarca'da söyledik. Ali. Aha. Aytsin tuğan tilini ayırım tilese. No, Tilese. Söyle. Tugan dilinden. Aha. Туган tel. И туган tel. И matur tel. Etken enkemler teli. Dünyada kümersebildim. Sin tugan tel arkalı. İn elin bu tel bilen. Enkem bişikte küylegen. Beşikte küylegen onları tünler boyu. Ebiken hikayen söylegen. İtugan tel. Her vakitte yardemin birlensinin köşküneden anlaşılgan şatlığım kaygım benim. İtugan tel sinde bulgan ineli kılgam doğan yarlı kagıl dip üzüm hem etkemli hodam. Ay Aferin, maladies, aferin. aferin. Bişlet. Родной язык Чечен. Ali, Родной язык Чечен. bizim gayle. Etke. Bizden gile gıpla tukay. İtke inke min apay. Ebi bay hamber pisi. Bizning gayle. Bizden üde. Bizden bizden pisi. Şeden kesi. Birgaşı çay içe. Bizden bilen ırgay okulu ul. Hemen deber aynı da çıkan. Yavuzdan saklı ul. Ay maladies. Men açko. Bişle. Utur. Maladies. Aha. Edeli söyle. меня спасти. Aha. И не надо меня. Не надо. O edeli söyle. Kamil. Tatarşada yaxşı bil, Rusçada yaxşı bil. İkisi de bizden üçün Kim? gerekli zatlı Del. tel. Maladies. Del keşine. Tel kişinin Mene sina yerden itetimel. Del keşine. Dus ide. Bir berene. Berki de. Ay maladies. Bel balman. Sin. Rus. Delen. Hem unutma. Üstelen. Ol eli alar 4. derskine yürüler. Menen isek maladies. Aferin. Bişli.